Башкортостан башлыгы Ради Хабиров дәүләт йылышы корылтайга мөрәҗәгатнамә менән сыгыш яһана. Республика итәкчесе киләһе елга нитә бурыстар куя. Ошо хакта һөйләшәбез бүген. Һаумыгыз, эфирда интервью, студияла Гөлсемә Эштанова. Программабызның кунагы Башкортостан дәүләт йылышы корылтайның аграр мәсьәләләр, экология һәм табигатьтән файдалану комитеты рәисе Илшат Вазигатов. Һаумыгыз, Илшат Азамович. Һаумыгыз. Илшат Азамович, дыйм алганда быел республика башлыгының сыгышы, мөрәҗәгатнамәһе үткән елдагылар менән сагыштырганда нимә һәмән аерылып тора ине? Быел шуны әйтер идем мен, мөрәҗәгатнамәдә былтыргы белән чагыштырып карадым мен. Шул чагыштырып караганда беренче караудан зур аерма юк кебек, чөнки туры мәсьәлә иң уртадан барган мәсьәлә бөтен мөрәҗәгатнамәнең үзәгендә торган башыннан азагына хәтле бу махсус хәрби операциядә катнашкан безнең егетләрнең һәм аларның гаиләләренә ярдәм күрсәтү. Шул ук вакытта бөтен ил күләмендә барысыннан да алда булып, шушы хәрби операцияга ярдәм итү максаты куела бөтен халыкка, егетләргә генә түгел, безнең республика халкына беренчедән рәхмәт әйтелә, икенчедән шушы эш барганын Ради Фарит улы әйтте бит инде. Әгәр дә былтыр мөрәҗәгатнамә әзерләнгәндә 30 ярдәм итү төбәгеннән каралган карарлар булса, 30 төрле сара булса, бүген уже 40 сара каралган, уже аларның барысына да кирәкле законнары, кирәкле норматив актлар кабул ителгән. Һәм бу тукталмай, 40-тагына тукталмай. Һәм бу тукталмай, бу һәрбер менә әле безнең курултай утырышында хәрби операциядә булган егетләргә, аларның гаиләләренә кагылган закон үзгәрешләре кертелмәй калганы юк әле менә. Бер ел эчендә һәрберсендә берничә закон шушы сорауларга каратып эшләнде. Һәм инде шул ук вакытта әйтер идем, төп үзәк шушы сораулар булса да, авыр заманда яшәсәк тә, аны Ради Фарит улы әйтеп тә үтте. Бүген безнең шурга туры килгән шушындай авырлыклар, башта ковид, бүген СВО бара, хәрби махсус операция бара, но аңа карамастан бүген үсеш правительствосы дигән исемне тотабыз һәм алдагы көндә без шушы зур һәм катмарлы булса да үзебезгә төбәп куйган мәсьәләләрне һәм целевые ориентиры, максатларны куеп эшләйбез дип әйтте аны Ради Фарит улы да. Озактан менә без Андрей Геннадьевич Назаровны да тыңладык. Аның да шул ук бер үк сүзләр сөйләнде. Республиканың гомумән Россиянең үсеше ул илдә кабул ителгән милли проектларга бәйле. Һәм үзебезнең дә төбәк проектлары бар, буны аш хакта әйтеп үтәгез инде. Безнең менә авыл хуҗалыгына килгәндә милли проектлар буенча 2030 елга хәтле сөт җитештерү, товарное молоко дибез инде без, товар сөтне булдыруга максат итеп куела. Бүгенге көнне елына 800 мең тоннадан әзерәк товар сөте җитештерелсә, 2030 елга хәтле бу күрсәткеч миллион тоннага җитәргә тиеш. Моны булдыру өчен һәрбер районда дип әйтергә була, или ягъни 2030 елга хәтле 50 сәнәгать рәвешендә эшләгән зур товарный сөт бирә торган фермалар төзү каралган. Элекке усул белән эшләп булмай хәзер, элекке привизное содержание бәйләп куелган сыерларны көтүгә чыгарып, хәзер яңа карашлар буенча андый мал карау юк. Һәм инде җәй көне көтүдә ошсыз сөт, кыш көне ошсыз булса да, но әз сөт андый юк. Ел әйләнәсе бер төрле ашату, бер төрле сөт, шундый иктисади рәвештә эшләгән фермалар булдыру.
Бүгінгі алар 21 ферма шундай зур комплекслар эшләй республикада. Аның саны 50-ге җитәргә тиеш. То есть 30лап шундай комплекс төзүсе бар. Был безнең үзебезнең көскә таяныпмы, әллә ситтән инвестициялар gəlеп итүгәме? Монда төрлесе бар. Читтән килгәне дә бар. Үзебезнең хуҗалыкларда бүген әйбәт кенә кредитлар алып, хөкүмәт ярдәмендәге булган кредитлар алып, шушы эшләр алып барыла. Шул ук вакытта менә Чокмагышта Базы, Герой дигән хуҗалыклар, Авыргазы, Стәртамакта Урожай, Калинина, шуларның Стәртамакта Калинина һәм күп тә күп шундый хуҗалыкларны бүген уларның тәҗрибәһенә таянып, тәҗрибәсен күрсәтеп, шуны әйтергә була. Менә Балтасы, Янаул, Борай районнарда Победа предприятиесе эшләй. Вот аларның барысының да алга сөтнең кирәклеген белеп эшләүләрен күрәбез. Әйткәндә Һәм шуңа безне бүген башлык өндәде дә инде. Әйткәндә ул авыл хуҗалыгына бәйле тәнкыйть тә әйтеп җибәрде. Инвестицияларда ешрак хәл итәргә һәм эффектив саралар кулланырга сакырды. Ради Фаритулла әйтү буенча яңа кулланмалар белән эшләргә өндәде. Яңа алымнар белән, яңа кулланмалар белән эшләргә өндәде. Шул ук вакытта кадровый политика буенча да эшләргә өндәү булды. Аграр класслар булдыру. Аграр класслар булу һәрбер төбәктә бу заман таләбе дип әйтер идем инде мин. Чөнки бүген һәрбер эш бирүче үзенә эшче булдыру өстендә эшләмәсә, бу эш булмай. Менә безнең әле үткән выездной заседание дибез инде. Күчмә утырышта авыл хуҗалыгы университетында үткәрдек. Монда бөтен училищелар, колледжлар җитәкчеләрен чакырып, авыл хуҗалыгында эшләгән зур предприятие җитәкчеләрен чакырып, шундый зур сөйләү алып бардык. Бу әйтер идем инде как раз дип или без Ради Фаритулла әйткән как раз эшләрне без уже эшләп барабыз. Шул эшне булдырырга тырышабыз һәм бер Димәк, тәнкыйть кабул ителә һәм максат, бурыстар билдәләнә дип әйтергә мөмкин. Билдәләнә дә. Әйткәндә, бу авыл хуҗалыгында эшкуарлыкты һәм әлбәттә телгә алып үттегез. Дөйм алганда республиканың авыл хуҗалыгында эшләгән эшкуарлар, улар тармактың үсешенә нинтиклем өлеш индерә? Бүген авыл хуҗалыгында дөрес итеп эшләгән кешенең алымнары белән һәм зур килемнәр алып эшләргә аларның мөмкинчелеге бар. Беренчедән дәүләт ярдәме бар. Чөнки безнең дәүләт ярдәме әйтү буенча менә бүген аны мөрәҗәгатнамәдә булды. Техниканы яңарту 40%-ка хәтле субсидия бирелә кайбер техникаларга. Матди ярдәм бу хөкүмәт тарафыннан күрсәтелә бит инде. Техниканы яңартмаенча алга карап эшләп булмай. Ул әйберләр турында әйтелде. Һәм дә инде мин шул төп мәсьәлә әйтү буенча менә һава шартларына гына сылтап түгел, алда да һава шартларына ярашып күп табыш китергән үсемлекләр үстереп, һәм дә бүген безнең кошчылык буенча үсеш программасы төзелә 27нче елга хәтле. Шул эшләрне безнең авыл хуҗалыгы министрлыгы алып бара. Мин шуны әйтер идем инде, без төрле орган итеп карамайбыз, бергә авыл хуҗалыгы министры правительство белән башлыкның администрациясе белән бердәм эшләйбез. Шушы эшләрне сөйләшеп, алдан карап, экспертный советлар җыеп, сөйләшеп, ученыйларның нигезендә нигезләвендә бердәм башкара торган эш шулай. Илшат Агзамович, һеҙҙең комитетка бәйле тагыла бер мәсьәләгә кагылып үтте. Ради Фаритулла улы, ул да булһа, Субсар реформаһының каты калдыктарҙы эшкәртеү реформаһының икенсе этабына күсеү. Бына был соракта нинди катмарлыктар булу ихтимал һәм республика был һынауҙы үткәрергә әҙерме?
Бүгін мөрәҗәгатнамада Радиф Фәритулла айтып өтті бит инде. Без 2019 елдан башлап беренче этабын үттек. Бүгін контейнерлы площадкалар барлыкка килде. Стабиль рәвештә шүп чыгару оештырылды. Һәрбер халыкты өйрәттек. Если әгәр дә 19 елны нулевой режим дип куйсак, бүгенгә уже шушы эш эшләнде 100%. Бүтән охват населения дип әйтәбез, включая всего сельского, бүтән авылларны. Бу битне сүп чыгару безнең шәһәрләрдә электән дә олама түгел, эшләйдер. Район үзәкләрендә бу эш барадыр. Но авылларга бу эш барып җитмәгән. Башта шушы халыкка оңайлышлы һәм җиңелрәк булсын өчен Радиф Фәритулла хакны бит инде әздән башлаттырды. Безнең операторлардан ипләп кенә шушы эшне бүген җиткердек, шушы уровеньга 100% шүп чыгарыла. Шүп калдыклар чыгарыла һәм алдагы көндә максат итеп куела шушы калдыкларның икенче оборотка кертеп эшкәртү. Сыгарып ташлау гына түгел, алар Сыгарып ташлау түгел. Бүген беренчедән бүген шушы шүпне сортировать итү, эшкәртү икенче тагын стадия дип әйтер идем инде. Сортировать итү бүген 100% дип әйтәләр. Әзерме бу Без 100% уже сортироваться итәбезнең. Димәк, киләһе этапка инергә. Хәзер безнең икенче оборотка җибәрелә торган күләм 25%-ка җитәргә тиеш 2030 елга хәтле. Бүген 5-6% гына эшкәртелә. Вторичный сырье дип атала. Һәм бына шундай максаттар куйды Радиф Фәритулла Хәбиров безнең республика җәмәгатьчелеге алдында, закон сыгаручылар алдында һәм башкарма власть алдында. Әңгәмәгез өчен һезгә зур рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, безнең студияда Башкортстан Республикаһы Дәүләт Йылышы Корылтайның комитет рәисе Илшат Вазигатов булды. Игътибарыгызга зур рәхмәт.